Barığına selam. Benim ismim Marcel hem bu Modern Tatar Identity podcastının ikinci çıkarılışı. Bugün bizning qonağımız İlşat Sayetov, PhD yazıcı, dramaturg, sanatçı hem rejissör. Biz İlşat bilen bir köp türlü narsalar turunda söyleştik. Tatar tili, Tatar identity, kino hem umumen tatarlık turunda. Menimçe bizning әңгімәбез бик кызык булып чыкты. Безгә ярдәм итәсегез килсә, Instagramда сылтамалар бар, яки миңа языгыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Selam İlşat. Kilon üçün zor rəhmət sənə. Son tапкыр мен səni İstanbulda gördüm. Sen hazır Parisdə yaşayırsan. Ayda senin hazırki işin turunda söyləşəbiz azğana. Нәрсә син эшлисең Парижда, нәрсә белән шөгыльләнәсең, кайда син эшлисең? Selam Marcel. Hayya benim şimdi ne buldu? Aznaqay Parиж деген сыман сәяхәт. Мен хәзер Париждагы иҗтимагый фәннәрдә алдынгы тикшеренүләр мәктәбе дип атала инде ул. Нисман инде Билимләр академиясе сыман урын. Монда гомумән тикшеренүчеләр эшли һәм докторантлар, аспирантура бар. Бу институтта вуз шикелле юк, бакалавриаттыр, магистрская юк, монда шушы тик фән белән генә шөгыльләнүчеләр инде. Мин эшләгән мәркәзнең исеме бик озын. Төрки халыклар, җәмгыятьләр, Госманлы, иске Госманлы җәмгыятьләре һәм шул җирләрдә яшәгән кешеләр белән кызыксына торган, шуларны тикшерә торган мәркәз. Сетобак. Мин монда ни дип гариза яздым инде. Минем тикшеренү 1933-1944 хәтле чыккан Болгариядә нәшр ителгән Госманлы түрк гәҗите турында мин тикшеренү ясыйм. Шундый кызык бер кейс инде ул. Элек күпчелек булган Госманлы инде империясында күпчелек булган халык аннан соң Болгариядә әсчеллек булып кала һәм Болгар дәүләте алар бер яктан караганда славян, икенче яктан караганда православ, милләтчелек тә бар һәм бу гәҗитне оештырган кешеләр, анда язган кешеләр, алар шундый әзрәк халифатрак карашта булган кешеләр, алар республикан милли Төркияне тәнкыйтьли. Анда мәсәлән бик зур сорау буларак гарәп әлифбасыннан латинга күчүне бик нык тәнкыйтьлиләр. Һәм шул ук вакытта бу бит инде 1933-44 Авропада Гитлер вакыты. Һәм мин ул нигә барып җитмәдем әле теге сугышка бик якын түгел, мин әле шул 33-нче елны укыйм, ләкин миңа бик кызык булыр иде сугыш вакытында шундый читрекле вазгыятьтә яшәгән төрки мөселман кешеләре ничек җавап биргән, ничек алар анда Болгар дәүләте белән хезмәттәшлек иткәннәр инде күрәсең, нихәтле ул аларның карашларына тәэсир иткән, шундый менә кызык кейс. Бу бик кызык, чөнки без бу турында бик күп белмибез, һәм минем таныш кешеләрем бар, татарлар яки төркләр Болгариядән. Һәм бу эш ул синең шундый тарихи PhD фәнни эшең белән бәйле. Юк, минем ул тикшеренү генә. Мин PhD-ни бит инде нидә, ватанымда дигән сыман Казанда 2006-дамы, 2006-да яклаган идем мин, карт кеше. Минем контракт шушы тикшеренү белән бәйле. Шулай, беренчедән син тарихчы. Юк, мин кандидатский инде PhD инглиз ни белә әйткәндә сәяси фәннәрдә яклаган идем, ләкин аннан соң мин шундый cross-disciplinary нигә күчтем. Сәяси, иҗтимагый, җәмгыять, социология, антропология, этнография арасында шундый мин төрле методларны кулланарак. Хәзерге минем ни булачак инде бу күбрәк media studies белән sociology, political science, шуларның кайдыр нинде антропологиягә бик кирип булмастыр дип уйлыйм, чөнки бу гәҗит. Ләкин минем төрле фикерләр бар. Мин ул гәҗит чыккан җиргә барып та, бәлки андагы ниндидер шәхси архивларда эзләп карарга шундый фикерләрем бар. Хәзерге вакытта төрле өлкәләрдә фәнни эш булса, тикшерүләр булса,
барысы җирләрдә шундый интерсекшн, чөнки минем өлкәмдә дә шулай биоинженер булып, мин физика белән шөгыльләнәм, инженерия белән шөгыльләнәм, шундый биохимия белән шөгыльләнәм. Активизм буенча шулай да. Әмма бәлки сине шундый соравым бар. Синең йөрәгең ул кайда ята? Чөнки мин беләм, син кино, документаль кино бик яратасың. Һәм минем синең ин яраткан эшең бу Нурбек Батуа турында фильм. Генетически не так, чөнки минемчә бу фильм бу минем проект турында да, ул да шундый татар identity турында, татар активизм турында. Әгәр син Нурбекнең текстларын карыйсың, әгәр Нурбеккә тыңлыйсың, ул бу турында бик күп сөйләшә. Һәм беренче соравым, нигә бу фильм генетически не так дип атала? Мин гомумән теге башлык буларак материал эчендә булган әйберне сайларга яратам. Һәм бу сүзләрне мин әйтмәдем, аны Нурбек әйтте. Теге будка гласности сыман җирдә утырганда бик шундый хисле үзенең әти бабай турында сөйләде һәм шунда шушы фразаны кулланды. Минемчә ул ул бит инде барыбер мин Нурбек турында төшерсәм дә, барыбер монтажлаганда, ниткәндә ул минем турында да күпмедер дәрәҗәдә һәм бәлки ул үзең турында ясамау бик авырдыр да, шуңа. Ләкин без теге Нурбек белән күп өлкәләрдә ничектер тәңгәл килгәч, бер үк дип әйтик инде, бик шаган теге буын ниләре, ниндидер кыйммәтләре дип әйтик, тел өчен борчылу, сәнгать белән шөгыльләнү һәм башка, шуңа миңа бәлки җайлырак булгандыр. Аның контексты ул ни ди, безгә дәүләт орденнары бирмиләр инде. Теге бирсәләр дә бик авыр бирәләр, теге теләмичә. Бу безнең теге гомумән безнең аруга дип әйтикме, безнең гаиләгә хас әйбер түгел, бездә ул генетически алай түгел дип әйтә инде. Һәм минемчә дә күп кенә яшь, яисә инде яшь, бик яшь дип әйтеп булмый. Бәлки теге Всемирная организация здравоохранения буенча яшь дип аталабыздыр әле. Ләкин яңа ниндидер буынга 90-нарда үскән тәрбия алган һәм ул вакыттагы әзрәк ниндидер азат һаваны сулап алган кешеләргә хас әйбердер. Бу безнең ничектер ишебезгә сеңми, анда һәр вакыт әйе дип утыру, дәшмәү, килешү бөтен әйбер белән һәм теге гади биологик ниндидер организм сыман бөтен әйбергә адаптацияләшү безгә хас түгел дигән шундый менә мин шундый бер хис белән ул теге татарга гына хас дип әйтеп булмый, ул төрле милләттән кешеләргә андай бер хастыр. Хәзерге дә вакытта күрәбез, чөнки күп татарның күпчелеге гомуми индер сәяси, мәдәни торыш белән килешә Рәсәйдә, ләкин күпмедер дәрәҗәдә барыбер килешергә теләмәүчеләр, үзенчә уйлаучылар, үз уйларын әйтергә тырышучылар барыбер бар. Ничек син нигезендә шул академик өлкәдән кинематографка күчтең һәм гомумән инде синең татар документаль кино белән мөнәсәбәтләр, нәрсә син татар киносы турында уйлыйсың? Минем бу сорау белән күп очраштым. Соңгы 5 елда минем 2 җавап бар. Уже әзер. Берсе кыска, берсе озынрак дигән. Кыскасы шулай инде, мин гомер буе ниндидер шигырьләр яздым анда. 6-7 яшемнән башлап. Һәм бер моментта мин теге шигырьләрне кино рәвешендә төшерергә карар кылдым. Нинди телдә син яздың? Төрле телдә. Русча, күбрәк русча, татарча да бар, анда нәрсәдер инглизчә дә, төркчә дә бар бугай. Күбрәк инде русча, татарча. Озынрак инде бәлки чынбарлыкка күбрәк ошаган җавап. Минем ул гомер буе ниндидер ул ниндидер психотипка бәйле инде минемчә анда, белмим, бәлки чактагы алган травмаларга микән, анда тәрбия төренә микән бәйле, теге ниндидер кайбер кешеләрдә анда ни бар инде, теге үзеңне төрле формаларда ничектер үзләнү күрсәтергә тырышумы, үзең ничектер казыну методлары һәм минем бу һәрвакыт бар иде, ләкин мин төрле өлкәләрдә эшләдем, алар бөтенесе дә якын иде. Нигә? Сәнгатькә инде ниндидер теге креатив әйберләргә якын иде. Шул ук фәндә, аннан соң мин рекламада эшләдем, журналистикада да эшләдем, төрле җирдә эшләдем һәм ул минем ниндидер бу эштәге энергия ниндидер ни табадыр. Бер чыгыш табадыр, ләкин ул теге тулайым миңа хас
дип әйтеп булмый, чөнки һәрвакыт аның ниндидер формасы бар иде, конкрет ниндидер менә таләпләре бар иде. Менә минем абый үлде кинәт кенә 2016-да бугай. Минем әнинең бер туган энесе инде. Һәм ул бик шундый ни булды, кинәт әйбер, ул шундый таза нейди кеше, көн сайын балыкка йөри торган, 1.90 м, бывший моряк анда һәм башкасы. Һәм ул бүтән кешегә инде безнең гаиләдә бик нык тәэсир итте. Һәм минем дә шундый ни булды. Менә абый булай, ул миңа инде мин теге әтисез үскәч, абый миңа бер дәрәҗәдә әтине ниткән инде, алмаштырган иде. Һәм минем өчен бик мөһим кеше иде. Һәм мин дип уйладым, теге менә ничек кинәт була ала бит ул. Һәм минем абый турында бер абый сюжеты белән бәйле бер фикер бар иде, китап язарга. Һәм бу нидән соң, вакыйгалардан соң мин әйттем инде, миңа язарга хәзер, мин уже бурычлы теге абыйга лейберне язарга бурычлы дигән шундый фикер белән китап язарга утырдым. Һәм 2 ел эчендә мин романның каралмасын яздым инде, миндә ул бар. Һәм шул язган вакытта миңа ни килде инде, бер фикер, әйтәм, мин моны язам, ләкин теге аңынчы зур әдәби текстлар язган кеше түгел, кайдыр укырга кирәктер дип уйладым инде. Ул теге бик укып язарга ярый булмый инде, ләкин син язасың икән һәм нәрсәдер тагын ниндидер теоретик материалында белсәң, горизонтың әзрәк теге киңәйсә, ул барыбер файдага. Һәм мин сценаристикага барырга дигән фикергә килдем. Шу Мәскәү кино мәктәбендә теге таныш дус Байбулат укыйдыр, режиссурда, һәм Гүзәл Яхин да шуны бетереп, Зулиха открывает глаза язган инде. Ул аның диплом эше сценарий иде. Аннан соң ул аны романга күчерде дип әйтик, булай инде, роман ясаганнан соң. Ләкин шул ук вакытта бу 2018 елның башы иде. Шул ук вакытта каяндыр, белмим, мин бу ничек ул килеп чыкты. Иван Верепаевның Сахар дигән нин карадым да мин спектаклен, рок спектаклен, һәм мин ничектер прям бик бәрде ул башыма. Һәм мин әйттем, менә бу структура бар, мин шундый бер ясарга телим. Һәм без Оскар белән ни ясадык? Рок спектаклен куйдык. Һәм мин аны теге уйлап чыгарганда, мин дип уйлаган, мин текстны язармын, анда малайлар уйнар, шулай ничектер үз-үзеннән булыр дип. Ахыргы шутта мин режиссер буларак нитә башладым. Кем монологларны сөйләячәк, ничек сөйләячәк, сәхнәдә ничек торачак, анда музыка белән ничек бәйле булачак. Һәм шулай итеп, мин бу беренче теге режиссер эшем булды да, һәм миңа ул ничектер шап китте. Һәм мин ни дип уйладым, бәлки миңа теге сценаристика түгел, режиссерлыкка барыргадыр. Ләкин мин режиссерлык турында бик күп бер белмим. Шуңа күрә әзерлек курсларына барыйм әле дип уйладым да, шул ук Мәскәү кино мәктәбендәге 3 айлык әзерлек курсларына йөри башладым. Һәм менә беренче этюд, теге ише буларак этюд биргәннәр инде. Һәм шу беренче этюдны ясаганнан соң мин ни дип уйладым, юк, мин теге язарга да кызык, ләкин мин язу белән генә түгел, төшерү һәм монтажлау белән дә шөгыльләнәсем килә дип шундый карар кылдым да. Бу әзерлек курсларын бетергәч дә мин беренче нин төшердем, теге fiction short film, нәфис кыска метрлы фильм дип әйтик инде. Ну, кыска метр төшердем әйе, документальный булмаган. Һәм аннан соң нигә гариза бирдем режиссер программасына. Анда ни зур иде, бәйге алай шактый зур иде. Һәм ни дип уйладым, әгәр уссам, димәк минем нәрсәдер бар һәм мин шуның белән шөгыльләнәчәкмен. Узмасам, кире романга кайтып, романны каралмадан нормальный рәвешкә җиткереп, ниләргә, издательстволарга бирергә дигән шундый ни үземә ни куйдым инде, менә минем 2 ел бар дип. Һәм узгач инде шөгыльләнә башладым кино белән. Һәм нигә якынрак документаль кинога килсәк, безнең беренче семестр документаль кино семестры иде. Безне документаль этюдлар белән газапладылар, вообще бик кат иттереп. Беренче бирим шундый иде. Менә әле без мәктәпкә әле бармаган идек, табыгы безгә җибәрделәр биремне. Урамга чыгасыз да 2 минутлык ни төшерәсез. Этюд, нисез, кисмичә, без склеек, һәм анда ниндидер сюжет булырга тиеш. Теге башы, уртасы һәм ахыры. Мин ул беренче этюдны бер 10 тапкыр төшердем. Аның яртысын күрсәтмәдем, чөнки үземә шаманы. Менә бер 5-ен күрсәттем, 5-нчесен генә кабул иттеләр. Һәм ул вакытта минем баш бик нык үзгәрде дип әйтик. Шушы менә теория түгел, ә именно менә шушы үзең төшереп, аннан соң ниләрдән, укытучылардан, инде мастерлардан фидбек, ниндидер аларның фикерләвен өйрәнә башлагач, киноның нәрсә ул, аның ниндидер үзәк нервын, ниндидер тойгылар, ничек ул кеше белән бәйле нәрсә төшергә кирәк икән шул вакытта. Иң күпне шушы беренче семестрдан, наверное, иткәндер инде миңа. Һәм курсовой буларак безгә ни бирделәр, документальный фильм төшергә.
герой табып, документаль фильм төшерергә диделәр. Мин бер-ике төрле кеше уйлап карадым, ләкин ахыргы шутта инде менә минем теге ул бер яктан читинг. Чөнки Нурбек минем дус һәм теге аның белән авыр түгел иде. Чөнки ул бит менә бик мөһим. Син төшергән кеше белән дистанция ни кыска булуы, әз булуы. Чөнки ерак булса, ул кеше нык камерага нык уйный башлый, теге ул аны махсус эшләми инде. Ул аны теге бессознательный буларак камера аңа тәэсир итә дә, ул башкача кешегә әйләнә. Нурбек белән дус булгач, ул миңа теге ышанып, нитеп, менә камерасыз да бит аның белән күп вакыт булган бар, камералы да аермасы бик әз дип уйлыйм инде. Без бөтенебез уйныйбыз инде тормышта, бөтенебез уйныйбыз, ләкин Нурбек бер яктан профессионал булгач, үзе актер, теге нидә дә укыган, аның ул әйбере ни түгел, теге аңа камера нык тәэсир итми. Бик матур булып чыкты. Әмма минемчә дә оператор булырга шундый кинода бу да авыр бит. Чөнки Нурбек кебек кеше ул биюче һәм шул матур эшләргә ул да авыр. Мин төшергә яратам. Теге оператор буларак та мин фотографияларда төшергә яратам. Инстаграмда көн сайын диярлек фотолар минем. Мин теге визуальный. Минем шул теге бәлки гомер буе текст белән, рациональный әйбер белән шөгыльләнгәннән соң ниндидер ни уянды. Ул әйбер бик шикләнгән һәм кешенең ниндидер барлыкның бер кечкенә өлешен генә күрсәтә ала. Текст һәм вербальный әйберләр. Шуңа күрә миңа кино ниндидер яңа бер ни бирде инструмент, барлыкны аңлау яисә үземне аңлау һәм миңа бик ошый. Киседә текстларында яратам мин, ләкин визуалга күбрәк күчкән шикелле идем, ләкин хәзерге моментта кире ниндидер әзрәк борылыш булды, ләкин мин киноны ташларга җыймыйм инде. Хәзердә беренче фикер, анда проект бар. Узган елда Төркиядә яшәгәндә менә ни төшердем, документальный кино төшердем андагы татарлар турында. Мин әле карамадым. Тагын да бәлки син рок спектакльләр турында аз гына сөйләштең. Мин синең спектакль карадым һәм минем өчен ул бик кызык булды. Чөнки беренчедән бу билингв спектакль. Чөнки текстлар алар билингв ягыннан киләләр һәм мәсәлән бездә Казакстанда шундый өлкәсе, билингв өлкәсе, әллә шундый үсеш юк билингв ягыннан. Бездә урыс спектакльләр бар, казак спектакльләр бар, билингв бар, әмма алар шундый аз гына бар. Һәм анда катнашкан кешеләр алар шундый хәзерге Татарстанның яшь интеллигенциясе кешеләр. Алар синең дусларыңмы? Ничек шулай булып чыкты? Билингв дигәндә мин андый теге ниндидер билингв тусовкада булып, аннан соң спектакль ясаган кеше түгел инде мин. Мин теге таныш ниләр бар, Казакстаннан бик күп таныш юктыр минем. Чөнки мин теге соңгы 2013-тән бирле Мәскәүдә яшәгәч, ниндидер андый теге күп тусовкада да катнашмадым. Мин шул үзем иске дуслар белән инде мөнәсәбәтләр калды дигән сыман Казанга йөрдем, алай бик ниндидер зур андый нердә булмадым. Эштә күп иде, аннан соң кино белән шөгыльләнә башладым. Кинода ул теге бик ни түгел, бик зур тусовочный әйбер түгел, барыбер анда күпчелек чакта интровертрак әйбер ул һәм команда белән эшләү. Юк, мин Казандагы тусовка турында сөйләшәм. Казанда инде мин күп кешене беләм, күп кеше мине дә белә, чөнки мин теге минем башка нидә бар бит инде шөгыльләнү ягыда мин 2005ләрдән бирле теге тел мәсьәләләре белән шөгыльләндем. 2 ел теге бөтен дөнья татар форумын җитәкләдем. 2006-2008дә мин татарча сөйләшәм акциясын җибәрүчләрдән берсе иде мин шуңа. Аннан соң анда 2-нче, 3-нче буынлар килде һәм менә Тәбризтә шул ниләргә катнашып, аннан соң форумны җитәкли башлады һәм минемчә иң теге актив заманлар, яшь ниндидер хәрәкәтләр мәдәни тел өлкәсендә шул вакытларда булды. Мин ул кешеләрне инде күбесен беләм. Һәм мин Россиядә күп нидә яшәдем, төрле зурлык буларак төрле шәһәрләрдә яшәдем, күбесе инде нидә Татарстанда, Азнакай, Казан, Мәскәү һәм минем шактый күп яшәгәч, минем ни булды? Шундый менә
Мин Азнакайда туып үскәндә бөтен кеше татарча сөйләшәдер. Ул рәсми буларак Азнакай иң татар шәһәре дөньядагы. Чөнки анда 90% кеше татар, 90 тирәсе инде анда. Түгел, мин хәзер әйтә алмыйм. Һәм мин үскәндә бөтен кеше татарча сөйләшәдер. Анда татар понятно инде, урысы да, кем башкорт, удмурт кем булса да. Һәм менә Азнакайдан киткәч, мин ел сайын 1, 2, 3 тапкыр кайтып йөридем инде. Әнине күреп, туганнарны күреп, һәм менә шушы соңгы 25 елда дип әйтә алам. Зур үзгәрешләр булды тел буларак. Менә хәзер соңгы тапкыр 2021дә кайтып килгән идем бугай. Азнакайга урамда инде күпчелек бала урысча сөйләшә. Теге татар, иң татар шәһәре булса да, хәзер анда бөтен кеше урысча сөйләшә инде урамда. Әлбәттә гаиләләрдә ул ничектер бар, ләкин анда да бетә бара. Һәм минемчә бу бик зур. Миңа менә берни дә башка берни дә кирәк түгел, инде анда статистика башкасы. Мин үземнең туып үскән җирнең үзгәрешен күреп 100% ни белән әйтә алам. Теге татар теленең бетүе бик тиз бара һәм ул күпчелек чиракта дәүләтнең сәясәте белән бәйле. Тел сәясәте мәктәпләрдә татар теле ничек укытылу яисә гел укытылмавы, аннан соң 2017дә ул телнең 6дан 1-сен генә калдырдылар бугай. Теге дәүләт тел буларак тыйдылар, факультатив ясадылар. Татар телле мәктәпләр бик әз. Шуның өчен бу минем өчен мөһим мәсьәлә. Мин теге identity дигән әйберләр турында сөйләшсәк инде, теге үзем күп телләрдә белеп, күп җирдә яшәп, күп әйберләр укыган кеше буларак теге үземне ниндидер милләтче, анда бик зур нидә дип атый алмыйм, ләкин шул вакытта минем өчен татар теле туган тел һәм мин ул тел, әгәр ул тел белән үскәнмен икән инде, аның өчен кайгыру минем өчен табигый әйбер һәм ул минем зур өлешем. Минем башымдагы теге мөһим кешеләрнең яртысыннан күбрәге татардыр милләте буларак һәм татар телле. Шуңа күрә ул өлкәдә нәрсәдер ясау һәм аның өчен борчылып, үземнең борчуларны ниндидер формада кешеләргә җиткерү һәм ул форма рациональный түгел, ниндидер мантык. Менә ул бит шулай иде, менә хәзер анда кешеләр сөйләшмәй, ул минемчә баналь ниндидер әйбер һәм минем нидәсем килә, ниндидер менә нервларны җиткерәсем килә, кайгыруны кеше аңласын, менә бу тел өчен ничек кайгырганны. Һәм бу спектакльдә анда текст бик күп, ләкин текстның үз сүзләре бик аның хәтле мөһим түгел, чөнки алар төрле тема, төрле әйберләр турында, анда аның теге комедия, трагикомедия шикеллесе дә бар, анда шүрәлеләр, Тукайга мажлар, төрле әйбер бар. Ләкин менә ул спектакльнең татарча башланып, аннан соң урысча бетүе һәм аннан соң гел кешеләр булмаган сәхнәгә барып җитүе миңа карата инде мөһим һәм менә хәзер ничә ел узды, мин үземнең теге ни дип күрәм инде, ансы уңыш дип күрәм. Ул спектакльне һаман мин бик сөенеп кешеләргә күрсәтәм һәм аның актуальлыгы ничектер битмәде, арта гына бар. Әлбәттә битмәде. Ул да совет вакытлар турында да бара. Һәм анда шундый гыйбарә бар, мин аны яздым. Мон превращается в ум. Менә бик ошады. Чөнки мин мон турында әзер бик күп укыйм. Чөнки бик күп макаләләр бар, research макаләләр бар мон турында, нәрсә ул мон, инде шундый сүзләр мон турында бар. Әмма минем шундый вывод, то что монга определение кирәкми. Мон сизенү кирәк, сүзләр булырга кирәк, аңлату кирәкми. Тагын бер әйбер әйтим дә инде бу ни турында. Мин кайчак уйлыйм инде, мин теге күп төрле әйберләр белән шөгыльләндем тормышта һәм теге минем психотип буларак мин бер әйбер белән бик озак шөгыльләнә алмый торган кеше. Ләкин ул ничектер менә тормышта алар ахыргы чутта бер-берсенең ишенә ничектер кирип ярдәм итә бер-берсенә. Шул ук мәсәлән ку спектакльне куйганда, анда бу ни бар бит инде, башта пионерларның язган хаты бар һәм ул хатны языр өчен мин бик шундый җитди тикшеренү уздырдым. Мин теге Молодежь Татарстана дип соңрак аталган, ул яшь Ленин дип аталган иде гәҗит. Советлар вакытында мин аның барып архивын укып, андагы 90, белмим анда 95% сүз
Ул хатта тулайым шул гәҗиттән алынган шын совет вакытындагы ни. Һәм ул минемчә теге минем менә тикшеренүче галим буларак индер тормыш буенча алган тәҗрибәм сәнгатькә дә файдалы. Шул вакытта менә хәзер мин теге әзрәк тагын күбрәк фән белән шөгыльләнә башлагач, ни аңлыйм, менә хәзерге минем режиссура тәҗрибәм фән эчендә мөһим һәм кызык, башка ниндидер караш бирә. Шуның өчен теге ни әзрәк үземнән итәм инде. Дөрес булмаган әйбер юк, ул тәҗрибәне дөрес итеп кулланмау бар. Әгәр дөрес куллансаң, нәрсә эшләсәң дә, заводта эшләсәң дә, белмим анда почтада эшләп, охранник булып, нәрсә белән шөгыльләнсәң дә, бөтен әйбердә бик кызык әйберләр бар һәм ул тәҗрибәне дөрес куллану гына кирәк. Мәсәлән, әгәр безнең тыңлаучылар соралар, нигә мине бу спектакль карарга кирәк, ике җөмләдә нәрсә син әйтәсең? Ну, спектакль карап ниндидер файда алуыгызны теләсәгез, карамагыз. Ләкин минемчә бу спектакль татарча да, русча да сөйләшә һәм уйлый белгән кешеләр өчен әзрәк җайсыз булган сорауларны күтәрә торган спектакль. Аның теге entertainment ягы бик зур түгел, ләкин ул да бар. Ни өчен дисәң, ничектер кешенең рухында, бәгырендә телнең үлүе һәм трансформациясе кызык икән, карарга кирәк дип. Минем өчен бу эмоциональ ягыннан бик кызык, чөнки entertainment анда бар минемчә. Бар, но теге барыбер нинде бу бер тулайым нарратив булмагач, бу non-конвенциональный драматургия дип атала инде. Postmodern, contemporary belki. Но мин хәзер билингв темалар белән кызыксынам, чөнки Берлиндә бер кеше бар, Динара Расулеева, һәм ул билингв шигырьләр яза. Һәм шуны әйткәндә, мин поэзияны бик күп яратмыйм, әмма аның перформанс караганда мине бу бик ошады. Һәм мин үзем тырышып алдым шундый шигырьләр язарга. Ике телдә яки үч телдә, һәм мин өчен ул терапия кебек булды. Миңа шулай ошады, бик ошады. Чөнки син ритм белән уйныйсың, төрле телләр белән уйныйсың, һәм бәлки синең башында бер телнең өлкәсе ул эмоцияларда тора. Башка телнең өлкәсе ул, белмим, ашамлыклар. Һәм мин язганда аңладым, мин өчен татар телем ул шундый эмоциональ тел. Һәм мин үз эмоциялар турында мин өчен ул эркинрәк татарча язарга кызык булган инде. Ул нигә бәйле инде теге катирәләргә нык бәйле минемчә. Ул тел белән кешенең нинди ассоциациялар бар, нинди вакыйгалар булган, нинди кешеләр булган, ул кешеләр нинди хисләр тудырган, шулар белән нык бәйле. Теге ни буларак жюри алай эшли алмыйсың. Мәсәлән, каядыр барып, кабинетта менә телне өйрәнсәң, бик теге кешеләр белән ул телдә аралашмасаң, әлбәттә ул тел белән синең бик әз тойгың гына бәйле булырга мөмкин. Шул менә теге ниндидер кабинетта утыру тойгысы, телдән тую тойгысы булырга мөмкин, ләкин ул телдә сөйләшеп үссәң, яисә тормышның кайсыдыр моментында ул телне өйрәнгәндә ниндидер вакыйгалар булса, шулар нитә инде теге мидә калкынып китә ул телне сөйләшкәндә, яисә ул телне ишеткәндә. Бу бик кызык, чөнки мәсәлән мин үзем татарча реаль тормышымда бик күп сөйләшмәдем. Күбрәк интернет белән сөйләштем. Һәм ул шундый яңа форма. Чөнки татар телен öğrenme başlandım. Almanya'da bulganda birinci tapkır Tatar dilini öğrene başlandım. Anlarım, men Şvetsiyada yaşadım. Hem elbette mında Tatarlar yok. Var bir nede şehirde ama men kürmedim. Lakin ул бит татарларга бәйле булмаска да мөмкин. Менә мәсәлән анда кемгәдер гашык буласың һәм ул вакытта ниндидер музыка тыңлыйсың. Нинди телдә булса булсын, ул теге французча, японча нәрсә булса, аннан соң анда 20 ел уза мәсәлән, син ул нинди тыңлыйсың да җырны, синең шул хисләр туа, ул теге нидә бәйле түгел. Ул синең тормыштагы ниндидер этапларга бәйле барбыр. Әлбәттә. Ну, бу кызык. Тагын да мин синең
ішінде нәрсе көрем. Шул менімше хәзерге Татарстанның яш татар интеллигенциясының шундай тарихи, сен бұл түрінде бик көп проектлар ясайсың. Бұл көп проект менімше ол да бұл түрінде бара. Нұрбек түрінде фильм бұл да бұл түрінде бара. Әлбәттә Нұрбек бұл интеллигенциясының бірсі, әмә менімше ол бик қызық. Чөнки син дә бұл интеллигенциясының бірсі. Һәм бәлки шундай сорауым, ничек синең хисләрең хәзер? Чөнки бәлки синең шундай ирек азатлык тормышында булды 90-нчы елларда. Аннары 2010 елларда сез төрле проектлар ясадык. Татар теле турында, мин татарча сөйләшәм проект, аннары Таткультфест һәм 2017 елдан бу законопроект телләр турында булды Рәсәйдә һәм хәзер сугыш башлангач Татарстанда суверенитет юк. Ничек синең сүзләрең? Чөнки мәсәлән минем өчен бу төрле. Минем Татарстан белән бәйлеге ул 2017 елдан сон булды. Минем өчен азатлык бу тарихта калган әйбер. Мин аны күрмәдем. Син аны күрдең бит, шундый ирек азатлык. Минем дә ул теге 90-ларда бала идем. Казанда яшәм идем. Аның өчен мин теге ниндидер ул зур хәрәкәтләрдер, ниләрдер күргән кеше түгел. Ләкин ул 90-ларның нәтиҗәләре һәм ул вакытта узган процесслар әлбәттә миңа да минем гаиләгә дә тиде. Мәсәлән, минем әни укытучы һәм күп еллар аны да эшләде. Башта мәктәпләр буенча инспектор буларак, аннан соң мөдир ярдәмчесе буларак һәм ул Азнакайның милли мәгарифе өчен җаваплы кеше иде. Ул татар телле мәктәпләргә программаны ясаган кеше, ул яңа татар гимназиясын ачкан кеше. Минем апам, әнинең бер туган сеңлесе, ул садиклар буенча татарчасы ничек булдыр, мәктәпкә хәтле мәгариф буенча җаваплы кеше иде һәм аның һаман әле эшли. Балалар бакчасы өчен ясаган программалары татар телендә һаман эшли әле Азнакайда. Бәлки башка җирләрдә аларның теге методикасын башка нидә алганнар иде. Шәһәрләрдә дә. Шуның өчен әлбәттә бу миңа тәэсир иткән, ул 90-лар тәэсир итте. Татарча тел дәресләре күбрәк барлыкка килде. Шул ук мәсәлән беренче тапкыр гарәп хәрефләрен татар теле дәресендә мин ниткән идем. Өйрәнгән идем. Азнакайда безнең бер татар теле укытучысы Җәмил абый Зәйнуллин мәрхүм, шуның бер китабы бар иде, гарәп әлифбасы дигән. Шуның буенча бәлки менә хәзер минем Госманлы гәҗите тикшерүнең теге иң бер эше шул укытучыга барып тоташадыр 90-ларда укыган. Һәм син әйтәсең 2017-ләрдә таныша башладым һәм ни күрмәдем, ләкин син танышкан кешеләр күбесе яисә шул вакытта үскән, шул вакытта формалашкан, яисә ул вакытта формалашкан кешеләрнең балалары һәм барыбер ул хава әле һаман бар. Нәйме ул ничектер суверенитет дигәндә ул бит теге бер әйбер түгел, әйме, анда меңләгән төрле әйберләр бар. Аның институтлары да бар, кешеләре дә бар, текстлары да бар, bütün ул 90-ларда һәм әле 2000-ләрдә ясалган әйберләр, аннан соң да ясалган әйберләр, теге һаман да нәрсәдер ясала, ләкин аның ният бик тарая бара. Менә минемчә, мен моны инде әле кышын әйткән идем, ниндер 2006-7 елларда ниндер интервьюда Алиягә сөйләгән идем, Сабира, үземнең фикерләрем һәм һаман шул фикердә мин. Менә төрле юнәлештә ике процесс бара. Bütün татарларны алсак, татар телендә сөйләшкән кешеләрнең саны әзәя бара. Ләкин үз аңлы буларак, актив буларак мин татар телен беләм һәм бу тел өчен нәрсәдер эшләргә телим һәм эшлим дигән кешеләрнең саны арта бара. Алар бик әз, ләкин арта бара. Һәм мин анда әйткән идем, ничәдер күпмедер ел узгач, ул ике әйбернең теге булар үсә бара, булар әзәя бара, алар ул саны бер үк булачак. Һәм анда мәсәлән бер 30 елдан соң bütün татарча белгән кешеләр алар фақат үз аңлы буларак махсус татарча өйрәнеп, яисә балаларын өйрәтеп, анда ниндидер актив кешеләр булачак дигән шундый бер гипотеза ясаган идем. Әлбәттә, ни кирәк монда теге җәяләр эчендә ни диергә? Әгәр Татарстандагы, Рәсәйдәге сәяси вазгыять үзгәрмәсә, үзгәрсә,
әгәр дәүләт вазифасы буларак татар телене үстерү һәм татар телене яклау вазифасын башкарса, ул башкача булачак. Чөнки шартларга бик күп әйбер бәйле. Үзе аңлы булмаган кешеләр, алар бер кайчанда үзләренә файдалы булмаган әйберне эшләми. Алар ияләшә. Менә гомумән кеше ул бит инде теге мин аларны начар кеше дип әйтмим. Чөнки гомумән бөтен җанлыларның төп һәм беренче сыйфаты ул ияләшү. Менә шартлар үзгәрә, җанлык ияләшә. Беренче клеткадан башлап, анда кешегә хәтле, бәлки кеше иң түгелдер. Иң алдынгы җанлык та түгелдер. Анда белмим, анда бәлки дельфиннар бездән акыллырактыр, яисә анда ниләр, гөмбәләр бәлки бездән акыллырактыр. Ләкин бөтенесенең шушы сыйфаты бар. Ияләшә. Менә шартлар үзгәрә, анда мәсәлән, хәзерге Себергә киткән кешеләр, мин теге үземнең ДНК-ларны әзрәк тикшергән кеше буларак, минем бер өлеш ниләрем, әбиләрем 30 мең ел элек Себергә килгәннәр икән. Мин шуны белдем, бик кызык мәгълүмат. Һәм ул вакытта бит алар анда килгәндән дә -50 булмаган. Ул вакытта җылы булган. Ләкин әкрен суык, салкын климат килә баргач, алар аңа ияләшкән. Чөнки ул теге 1 елда булмаган. Ул бәлки 1000 елда булган. Һәм алар буын әкренләп ияләшкән һәм хәзер -50дә яшиләр. Анда гарәп илләрендә яисә белмим, анда тропикта яшәгән кеше өчен бу ниндидер ничек анда -50дә яшәп була. Ләкин кеше бөтенләй бергә ияләшә. Шуңа тел мәсьәләсендә дә күпчелек татар алар ияләшә. Әгәр дәүләттә татар теле юк икән, икътисадта юк икән, мәктәптә юк икән, университетта юк икән, бер кайда медиада юк, бик әз инде. Менә мөхитне 100% итеп алсак, хәзер татар теле бәлки 5% та гына Татарстанда. 5% мөхиттә генә бар, һәм кеше аңлый, нигә кирәк инде? Ул аңлый дип ул аны бик аңлый итеп аңламый да. Ул аны иштән генә сизә. Бу миңа файда китерми. Минем яшәү өчен, үлмәс өчен татар теленең бик кирәге алай юк. Ул шул фикер белән, шул ниндер астындагы Ибраһим бессознательный шулар белән яши. Һәм син шартларны ясасаң, татар теле кирәк. Ул вакытта кешеләр дә аңа ияләшә. Әгәр ул шартлары юк икән, ул бик ахмак сүзләр, теге гаиләдә булырга тиеш, сез балаларны өйрәтегез. Әлбәттә, ул мөһим әйбер. Ләкин алай тел нитми. Чөнки ул менә гаиләдә калган тел, ул бит кеше татарча белмичә дә татар була ала. Ләкин татарча белмичә һәм ул телне әйбәт дәрәҗәдә кулланмыйча, аны ничектер тоймыйча яшәгән кеше татар телле әсәр ясый алмый. Менә ул сәнгатькә, мәдәнияткә дә бик нык тәэсир итә торган әйбер. Әгәр әсәр юк икән, әгәр ниндидер текстлар юк икән, анда спектакльләр юк икән, кинолар юк икән, анда әйберләр юк икән, ул тел шушы нигә дип кара, ниндидер экзотика, теге менә ниләр сыман. Менә бар бит берничә җәмгыять бар дөньяда, теге кош теле белән сөйләшә торган, сызгырып сөйләшә торган. Төркиядә бар, аннан соң теге Канарский ниләрдә, трауларда бар шундый тел. Тагын берничә җирдә менә шундый кош теле. Кош теле бездә бит нидә ашамлык дәйме. Шундый кош теле булып кына калачак һәм ул кош теле үз-үзенә тиң әйбер булып кала. Үзенең шикләреннән чыга алмый торган әйбер булып кала. Ул телне куллана торган кешеләрнең саны байтак икән, алар арасында әлбәттә сәнгать белән шөгыльләнә торган кешеләр дә, һәм ул ничектер үсә ала, ничектер үзенең динамикасын саклый ала. Динамика хәзерге моментта бик негатив һәм әлбәттә инде Рәсәйдә бик күп телләрнең вазгыяты начар, татар теле иң начар дип әйтеп булмый, ләкин теге мин татар буларак һәм татар теле мөһим булганлыктан инде мин шушы процессларны күрәм әллә качаннан бирле һәм бер шылам алар өчен. Бу буенча Казакстанның мәсьәләсе бик кызык, чөнки бездә тел үсә һәм шул үсәшнең сәбәпләре бу беренчедән шундый деколонизация түгел бит. Бу демография һәм бөтен мәктәпләрдә бөтен укытучылар казак телен өйрәнәләр. Начар булса, яхшы булса, барыбер өйрәнәләр һәм син барыбер өйрәнәсең. Һәм шулай тел үсә. Татарстанда да минемчә. Юк, монда барыбер теге деколонизация шикләреннән чыгып була, ләкин ул барыбер бит инде Советский Союз таралганнан соң башлана бит инде бу. Ул де-факто Совет империясының таркалуы белән башланган процесс. Татарстанда да ул шулай.
Қазақстанда да шулай, ләкин теге Қазақстан географик буларак ераграк булгач, үзәк Рәсәйдән, плюс аның яулануын. Бездә Казакстанда, Татарстанда кебек ситуациясы бик начар булды. Беләм, ләкин мин әйтәм, географик буларак теге Казакстан барыбер теге Татарстан сыман Рәсәйнең үзәгендә түгел, һәм Урта Азия барыбер әле ничә яуланганга 150 генә ел тирәсе бит инде. Ул 19-нчы гасырның урталарыннан башлап бит инде Урта Азия нитә башлый, Россия империясына аны яулый башлар. Һәм Татарстанның вазгыяте ул яктан нирәк, катлаулырак, мягко говоря. Бу бик кызык. Мин шуны килешәм син белән. Һәм мин мәсәлән үзем бу 2017 законның продукт. Минем активизм. Бу законның продукт гына түгел, бу Рәсәйдән сәясәт белән бәйле. Минемчә дә. Айда бәлки тагын бер турында сөйләшәбез. Хәзерге синең планнарың нинди? Минем план хәзер менә мин Парижда ай ярым тирәсе әкренләп инде легалләшә барам. Монда бюрократия бик авыр. Төрле илләрдә булган шикелле инде бюрократия бүтән җирдә ни, белмим, анда бәлки Сингапурда җайлырактыр, белмим. Ләкин теге алар бик технологичный һәм алга барган җәмгыять буларак бәлки анда җайлырактыр. Бүтән нидә Европада да күп кеше сөйли инде, төрле дуслар таралышты бүтән дөнья буенча. Бүтән җирдә бюрократия белән проблемалар бар. Шуңа ләкин мин теге төп әйберләрне эшләдем инде, теге ВНЖ-дер, контракттыр, башкасыдыр, һәр телне мин 1 ел өйрәнгән идем университетта, француз телен, минем ниндидер база бар. Хәзер менә көн сайын курсларга йөрим, чөнки минемчә ул бик мөһим әйбер. Син яшәгән җирнең телен белергә тиеш. Безнең ул Татарстан өчен бик мөһим әйбер иде, һәм күп кенә кеше аны аңламый, ләкин минем өчен ул мөһим. Беренчедән, икенчедән, Франциядә гомумән француз телең булмаса җүнләп яшәп булмый, чөнки алар үз телләрен ярата, инглизчә бик яратып бетерми. Әлбәттә, минем проект француз теле белән бәйле түгел. Ул төрек госманлы теле белән бәйле. Мин мәкаләне һәр хәлдә инглиз телендә язачакмын, һәм мин үземнең эштәге коллегалар белән инглизчә сөйләшә алам, аңа белән проблем юк, ләкин минем ул үземнең инде менә французча өйрәнергә кирәк. Мин яратам ул телне. Шунда әйткәндә, мин аны университетта бит минем бер ихтияҗым да юк иде. Мин 1 ел буенча аны буларак additional language буларак ниткән идем, өйрәнгән идем. Менә минем шул алдагы планнар инде эшләргә, беренчедән үземнең проектны укып барам. Менә һәр мин сиңа распечатать иткән, менә шундый гәҗит, күрәсең, менә Болгарчада. Вот. Шуны уку инде минем һәр дәвам итә, телне өйрәнәм. Аннан соң ала бирсә гаиләм нитәшәк киләчәк, бергә яшәячәкбез, чөнки әлеге вакытта алар Мәскәүдә һәм уку елының ахырына хәтле инде без шулай ниттек, карар кылдык. Уку елының ахырына хәтле алар анда була анасын күчерләр. Вот, квартира эзли башладым. Әле мин теге үзем өчен кичкенә җирләрдә генә яшим, апартамент исман. Һәм кино буенча берничә төрле минем күп инде ул минем фикерләр һәр вакыт күп. Аларны айырып, кайсы белән хәзер шөгыльләнергә, кайсы белән соңрак шөгыльләнергә дигән сәләтем зәгыйфрәк дип әйтә алам. Вот, мин Төркиядә яшәгәндә менә шул төшердем инде документаль фильмны, ансы иде Татарстан мәдәният министрлыгы гранты буенча төшердем ул фильмны. Бик кызык булды ул. Мин аны хәтле кызык булыр дип уйламаган идем. Ул теге татар авылына барганда, мин Төркиядә алар бит инде 100 елдан күбрәк шунда яшиләр, ләкин бик туганнарга барган шикелле булдым. Һәм андагы гаиләнең нидә? Анда әби бар, әнисе бар, аның бер генә улы бар, улы алар белән бергә яшәми, булар икесе яши. Нәкъ минем гаилә шикелле. Менә 90% минем гаиләгә шундый ошаган, һәм мин аларны төшергәндә теге ниндидер менталитет дөрес сүз түгел инде, ниндидер тормыш алып барулары, сөйләшүләре, гаилә вазгыяте бүтән шундый миңа якын булды. Мин теге 1 сәгать эчендә алар турында бүтән әйберне аңладым дигән шундый фикергә килдем. Әлбәттә бүтән әйберне аңламадым мин, но миңа бик якын булды, шуңа миңа кызык булды аларны төшерү. Аннан соң мин Стамбулда яшәгәндә
ничектер мен бит әле хәзер өйдә укыйм. Бер фотография мәктәбендә укыйм, постдокументальный фотография курсында. Миңа ничектер ни кирәк иде, әзрәк тагын да үземнең горизонтны киңәйтү кирәк иде. Документальны мин хәзер инде җүнне өйрәндем дигән фикергә килдем. Ләкин менә яңа ниндидер әйберләр, кызык әйберләр турында мәгълүмат кирәк иде һәм менә док дигән мәктәптә укыйм. Һәм анда бер ише бар иде, иске архив фотоларны бозорга. Һәм мин Истанбулда бит базарларына йөри башладым. Һәм иске фотографияларны сатып ала башладым да байтак алдым инде. Мин анда бер ничә йөз, бәлки 1000 фотография алганмындыр. Аннан соң ничектер мин ни күрдем дә бер видеокассета VHS, кемнеңдер никахы, һәм шул бит базарында сатыла. Әйтәм, әйдәл мин моны алып карыйм да нитеп диджиталлаштырып санакка күчереп карыйм әле. Һәм шуны күчергәннән соң мин аннан соң видеолар сатып ала башладым. Һәм менә ул ниндидер миндә теге мин бит инде туган яктан киткәч һәм анда кайту фикере миндә юк әлегә. Минем теге альбомнар да ниләр дә калды, минем бит күп хатирәләр минем белән юк. Һәм мин башка кешеләрнең хатирәләре алып, алар белән нәрсәдер эшләргә шундый бер теләк туды, ул миндә нык ниндидер шундый бер нерв. Ләкин мин әле концепциясын уйлап бетермәдем, шул архивлар белән ниндидер постдокументальный булыр инде ул мокюментари шикелле, белмим инде. Ниндидер шундый бер проект ясау ни бар. Аннан соң мин тагын бер кыска метр бер гарәп белән танышып, дуслашып киттек тә, шуның белән бергә ул үзе тавыш режиссеры. Ләкин кино белән дә әзрәк шөгыльләнә. Аның бик кызык бер вакыйгасы булганда тормышта, мин шул вакыйга таянып, сюжет уйлап чыгарып, әйдәм бергә язабыз. Яздык кыска метрлы бер фильм сценарий, инглизчә яздык. Монда да ул сценарийны әзрәк минем теге тел сөйләшерлек дәрәҗәгә җиткәч, әзрәк бөтен документлар бөтенсе урнашкач инде ул кино мәсьәләсендә дә әкрен эшчәнлекне дәвам итәргә телим. Һәм минемчә ул минем уже ниндидер шир. Аны нитә алмыйм, теге мин киносыз яши алмыйм. Бөтен мәгънәдә теге карамыйча да, төшермичә дә, шуның өчен мин шу ике өлкәдә дә эшчәнлекне дәвам итәргә телим инде. Кайтырга ниятем юк. Минем ничектер Рәсәй турында бөтен өметләр üzülде. 2014-тә шулай булачак дип уйлаган идем, ләкин ничектер анда тиз генә ул килештеләр дә. Алар ни белән, Көнбатыш белән мин тынычланган идем. 2017-дән соң мин ниндидер эшкә иммиграцияга киткән идем. Репетиция булган. Мәскәүгә китү беренче репетиция иде. Нидән китү? Туган яктан китү. Аннан соң бу эшкә иммиграция, кино белән, сәнгать белән шөгыльләнү ничектер ни булды? Хәзер инде теге ниндидер физик буларак та киттем илдән һәм кайту фикерем гел юк. Ничек булыр фән белән шөгыльләнермен? Монда фән белән дә кызыграк шөгыльләнергә, чынлап әйткәндә. Мин анда мондагы мөмкинчелекләр, мондагы шартлар булса, Рәсәйдә бәлки мин кино белән шөгыльләнмәс инде. Анда бит чөнки минем теге үземнең кызыксынуы гына түгел, ул бит нидә иде? Гомумән фәннең шартлары бик начар иде Рәсәйдә. Бәлки теге төгәл фәннәрдә әйбәтрәк торган, анда математика, физика, биологиядә анда нидер ниләр бар, анклавлар бар дигән сыман. Ләкин humanities-та, social science-та ул вазгыять бик начар Рәсәйдә, һәм мин үземнән дә ничектер таба алмыйдырым. Теге тема буларак та, акча буларак та бөтен яктан ничектер менә деградация иде бик зур. Монда алай түгел, монда кызыграк. Шуның өчен минемчә минем монда теге фән белән шөгыльләнүгә мотивациям зуррак шикелле. Мин шулай тоям. Шуңа ике яктында алып барырга тырышачакмын. Анда инде кайда метр, куда кривая выведет. Ясман минем бит инде тоже урыслашкан. Мин күпчелек фразаларны, ниндидер сүз тезмәләрен татарча белмим, шуңа кайчак урысча сөйләшәм. Менә бер кызык мин дуслардан да һәрвакыт сорыйм, танышлардан да, син Марсель үзең белән ни телдә сөйләшәсең? Мин үз белән 4 телдә сөйләшәм. Бер вакытта урысча, инглизчә, татарча һәм казакча. Менә ул теге аңлы буларак түгел дә, менә үзеннән үзе килгәндә мин күпчелек очракта урысча үзем белән сөйләшәм, ләкин татарчаны махсус буларак үземнең
мимдә эшләп татарчада сөйләшәм һәм моның неен арттыра барам. Әкренләп үзем белән сөйләшүнең. Ул минемчә мөһим әйбер, чөнки киләчәктә бит инде мин моны спектакльдә дә әйткән идем. Киләчәктә бу artificial intelligence белән бәлки теге ни булачак? Әйме, сиңа кирәк булмаячак телләр өйрәнү. Турыдан миңа Google Translate DeepL-лар ниләр тоташачак та, һәм сиңа бернинди ихтияҗ калмаячак тел өйрәнү. Ләкин башка ихтияҗ бар. Менә бу мәсәлән мөһим, аны да әйтеп китик. Тел ул бит ни генә түгел, син теге ниндидер хис, тойгы гына түгел. Ул шундый living matter. Living matter, әйе, һәм шуның эчендә яисә аңа тоташкан ул фикерләү методы. Ул дөньяга караш методы, караш оптикасы. Тулайым төрле. Менә төрки телләр, әйме, Алтай телләре дип әйтә алабыз инде. Алтай телләре эченнән дә Японда, корейский да бар, аларның үзләренең ни инде. Ләкин ул тулайым менә башка әйбер. Мәсәлән, мин моны һәр вакыт мисал итеп китерәм. Төрки телләрдә фигыль җөмләдә иң азакта тора. Исем башта, фигыль ахырда тора. Бүтән калган теге икенче сорт кирәк булмаган мәгълүмат уртада. Иң мөһим әйбер беренче, иң мөһим әйбер азакта. Кем нәрсә эшләде? Калганы уртада. Хинд, Авропа телләрендә исем башта, аннан соң фигыль, аннан соң кирәк булмаган мәгълүмат. Күпчелек шыракта шулай. Һәм бу бөтенләй бергә шагыла. Бәлки дә мәсәлән, менә Рәсәйдә төшерелгән күпчелек фильмнарның финаллары бик начар. Аңлап бетермисең. Нигә менә ул моны төшерергә кирәк иде, яисә нигә моны? Чөнки ул менә фикерләү шулай. Син уртада инде фильмның уртасына хәтле бүтән теләгән әйберне сөйләп бетердең чынлыкта. Син моны аңламыйсың үзең. Синең чөнки фикерләүең шулай. Син аның тышына чыга алмыйсың. Һәм һәрбер белгән тел сиңа менә бу структураларның, менә бу җиһазларның тагын берсен өсти, һәм син башкача карый аласың нигә дөньяга, кешеләргә, мөнәсәбәтләргә, һәм бу практик буларак та бик зур файда. Аны кеше аңламый инде, ләкин яшәүнең ләззәте минемчә һәрбер өйрәнгән тел белән 2 тапкыр арта. 5 тел беләсең икән, синең ничектер яшәү кайфың, менә кинода караганда да, мәсәлән, да аласың инглизчә киноны, инглизчә карыйсың. Аның ләззәте 1000 тапкыр күбрәк дубляжга караганда. Анда бит төрле контекст, ассоциациялар, коннотациялар, юморы, ни бөтенесе шундый. Теге үзенчәлекле һәм ул җәмгыятькә, ул мәдәнияткә караган. Шул менә татар телен белү, бездә инде ул ни бар шундый клише, татар телен белсәң калган анда 150 миллион манда 750 миллион төрки халык белән сөйләшә аласың дигән шундый әйберләр сөйлиләр. Ансын да әзрәк теге пропагандистлар әйбер. Ләкин шуны әйбер, син татар телен белсәң, син ул җәмгыятьләргә хас мәдәниятне тоя аласың. Аны син бәлки теге аңламасаң да турыдан, әйме? Ләкин аларның төшергән киносын караганда син аны менә ничектер эштән син аны аңлый аласың. Син Казакъстанда яшәп, андагы кешеләрнең фикерләвен аңлыйсың бит инде. Син алар белән теге күп еллар бергә яшәгәнсең, иткәнсең. Казак телен бәлки аның хәтле теге бик нык белмәсәң дә, син ул фикерләү типын беләсең һәм татарчаны өйрәнгәндә, менә минем иманым камил, татарчаны өйрәнгәндә син бик күп әйберне аңлагансың теге ни буларак түгел, рация буларак түгел, үзеңнең теге ниндер хисси дәрәҗәдә, ул шундый менә ачышлар була инде тел өйрәнгәндә. Мин декабрь ayında Алматыда булдым һәм бер кеше очраштым. Ул Петербургтан килгән рус кеше. Ул рус түгел, украин татар, әмма русланган кеше һәм русча гына сөйләшә. Һәм ул мине әйтте, мин казак телен өйрәнәм, әмма бармый. Беркем дә мин белән казакча сөйләшми, бла. Минемчә Казакъстанда хәзерге вакытта шундый проблема юк, чөнки Алматыда да бик күп кешеләр беркем казакча сөйләшәләр. Туркстанга барсын, я Шымкентка анда. Әлбәттә, әмма ул мине әйтте, әмма Казакъстанда яшәү өчен казак теле кирәкми бит. Барлык кешеләр русча да сөйләшәләр бит. Һәм анда мин булдым, минем дустым булды.
Һәм без шулай карыйбыз, ничек ул деколониальный ресерчер үзенне дип саный. Һәм ничек ул шулай әйтә, чөнки әлбәттә рус теле гына белән Казахстанда яшәү була. Әлбәттә була, чөнки барлык кешеләр русча сөйләшәләр. Әмма син бүтән казак дөньясының контексты анламыйсың бит. Ул просто китә. Син рус контекст белән гына яшыйсың, һәм икенче шундый бик зур бүләге вообще анламыйсың. Мин өчен бу аңгыма бик шундый кызык булды, чөнки ничек ул шулай деколониальный ресерчер булып, шундый сүзләр менә әйтә. Ой, шулай инде ул күп кеше дә менә теге нигә атка шоры кидерәләр бит. Менә шундый әйберәйме? Ул бер ни генә күрсен, юнәлеш кенә күрсен. Менә ул телләр белүе минемчә шулай. Теге бер тел белеп үсәң, синең менә 10 дәрәҗә генә 360-тан 10 нигә күрә аласың. Тагын берне өйрәндең, әзрәк ачылды. Тагын булай ачылды. Тин башыңны бера ала башлыйсың һәм төрле оптика белән төрле пычмактан карый аласың. Һәм ул менә күп әйберләрнең кызыгы ничектер тышта түгел, әйме, менә кайдыр анда барып, белмим, Арктикага барып, Балига барып, ниндидер яңа әйбер өйрәнү дә түгел. Ә менә син менә бер үк әйберне аласың да, белмим анда, мәсәлән, бар каләм, әйме, син менә каләмне булай карый аласың. Бөтен кеше карый ала инде. Окей. Аннан соң син нитә аласың? Микроскоп аласың да, аның структурасын карый башлыйсың. Тулайым башка дөнья ачыла. Бу каләм белән кем нәрсә язганын тикшерә башласаң, ул кеше турында белә башлыйсың. Шуңа ул теге гади булган әйберләргә гади кешеләр, гади дип аты, бөтен бер кеше гади түгел. Бөтен кеше бик кызык. Менә любой анда нине ал, сакчы, магазинда сатучы, любой кешене ал, аң зум ясасаң, әйме, тирәнрәк карый башласаң, менә бу кино инде. Минемчә, кино менә ул кайдыр туктап, шул әйбергә тирәнрәк казыну. Фән дә шуңа якын әйбер, ләкин фән теге аңларга тырыша, ә кино күрсәтергә, ничектер үзеңә ничек чагылганны аңларга дигән резонанска керергә. Чөнки фән резонанс турында түгел, фән күбрәк шундый мантык ягыннан оптика турында. Кино һәм фото, һәм музыка, минемчә, алар башка, алар кешенең әле теле барлыкка килмәгән чакка карый. Алар бик борынгы безнең монда бик тирән яткан монда шул теге лимбик системага, безнең монда аждаһа миебезгә шунда керә торган әйберләр. Һәм алар бик кызык. Шуңа күрә инде менә тел бит ул шул әйберләргә нык бәйле. Ул минем дә әле пока бер кеше күрсәтмәгән дигән соң кайбер ниләрем бар, шигырьләрем. Башта Динарга күрсәтермен, наверное. Тоже шул типтарак дип, тип дип әйтә алсаң инде, шундый странныйрак әйберләр бар. Һәм ул авазлар, ул беренче чыккан сүзләр, ниләр, алар менә шунда бик борынгы әйберләргә карый. Хәзерге моментта инде ниндидер sophisticated сүзләр, алар бик нык аерылган, әйме, ул нидән? Шын барлыктан аерылган, алар теге уртак коммуникация өчен, бер-беребезне аңлар өчен, ләкин алар шундый әзрәк үле сүзләр дип әйтик. Ә менә анда, мәсәлән, мат сүзләре, яисә кыска сүзләр, бик борынгы сүзләр, алар бик нык чагылдыра инде нине. Безнең ниндидер бәлки теге хайваннан кешегә күчкән вакытларны бәлки күрсәтә, һәм алар да бик кызык. Мин ул темага да мин берничә фикер бар, бер полнометражный анимация ясарга да телим, килеп чыгар. Тел ул шундый бик кызык әйбер, бик кызык материя. Мин беренче тапкыр 2 ай элек татарча төш күрдем. Беренче тапкыр иде, һәм мин өчен ул шундый бик ошады. Һәм мин бик шат булдым. Чөнки ул unconscious дәрәҗәдә. You were obsessed with Tatar language. Бу шулай, чөнки мин үзем белән татарчада сөйләшәм, һәм ул мине бик ошый. Һәм мәсәлән, синең татар теле ул төрле, минем татар теле ул төрле. Һәм мин өчен татар теле ул 4нче тел.
яки 5-нче тел һәм әмма хәзерге вакытта ул бәлки 3-нче дәрәҗәдә, 1-нче дәрәҗәдә бу рус теле, 2-нче инглиз, 3-нче бәлки хәзерге вакытта бу татар теле, чөнки мин аны бик күп куанам. Бәлки соңгы сорау, синең гаиләң бар бит һәм синең балалар татарча сөйләшәләр? Минем балалар алай татарча сөйләшә дип әйтә алмыйм мин. Минем хатын урыс һәм безнең гаиләдә күбрәк урысча сөйләшәбез. Мин бик нык милләтче булмагач көчләмәдем теге татарча сөйләшүне зур дәрәҗәдә инде гаиләдә. Шул ук вакытта минем җәмәгать татарча белә. Менә суверенитетның уңышлары, суверенитетның нәтиҗәләре без бергә укыдык нидә университетта һәм безнең халыкара мөнәсәбәтләр факультетында укыдык инде һәм безнең татар теле мәҗбүри иде бөтен анда укыган кешеләр өчен. Чөнки халыкара мөнәсәбәтләр ул вакытта әлеге Татарстан белән дә бәйле иде һәм син Татарстан өчен нәрсәдер эшләсәң, син татарча белергә тиеш, шундый мантык белән. Һәм кызык ул мантыкны беренче буларак яклаучы һәм кертүче иде Яков Яковлевич Гришин. Үзе Польша татарларын тикшерүче кеше, күп китаплар язган ул турыда. Һәм без гаиләдә мин шулай булды. Мин балалар белән, минем 2 улым бар инде, 3 яшьләренә хәтле татарча сөйләштем. Гел татарча гына алар белән сөйләштем. Татарча җырлап йоклаттым һәм башка. Һәм шундый минем фикер бар инде. Мин аларның ассемблер прошивкаларында татарча хәзер әзрәк кирип китсен. Аннан соң әзрәк үскәч һәм теге аңлы дәрәҗәгә җиткәч, без алар белән аерым татарча өйрәнеп нитәчәкбез инде дип. Теге дәрес буларакмы, білмим, анда репетитор буларакмы, һәм менә хәзер Әнвәргә 13 яшь тула инде, менә бу көннәрдә Юсуфка 8 яшь. Менә бәлки 1-2 елдан бу нене башлаячакмын. Шул ук вакытта безнең татарча бик күп гаиләдә. Анда сәламнан башлап улым безнең бик күп сүзләр татарча гаиләдә. Татарлык темасы да һәр вакыт бар. Алар бу турыда күп уйлый һәм теге мәктәптә дә сөйләшкәндә алар ниләр белән дуслар белән бу теманы күтәрә, теге татар түгелме. Хатын да ул да татарча сөйләшә алар белән. Ул сөйләшә, күп дип әйтә алмыйм инде. Шул менә, мәсәлән, улым, ул бездә default word. То есть хатында балаларга улым дим, мин дә улым дим, сәлам, тынычлыгы, исән булганда мөхит буларак бездә бәлки анда 20% татар дип ышанасым килә инде. Ләкин әйтәм, минем татарларны башка милләтләрдән өстенрәк милләт дип шутламыйм. Ул татар теле теге бөтен кешегә теләсә дә теләмәсә дә сөйләштерергә кирәк дигән фикердә түгел мин. Ул мәктәптә булырга тиеш, ләкин син шәхси мөнәсәбәттә юк, мин синең белән анда татарча сөйләшсәң генә сиңа өйләнәм. Минем өчен әзрәк ул. Мин ул андый алай итеп тәрбияләнмәгән кеше мин. Минем теге барыбер без беренче хронология буенча без кеше, аннан соң татар. Һәм менә мин ДНК-ларында тикшердем, иттем, һәм ул ничә анда 100 000 еллык тарихны алсак, бәлки кешелекнең, анда бәлки 150 000 милләтләр белән бәйле тарихыбыз бик кыска. Һәм бөтен әйберне аңарга гына нигезләргә дөрес түгел минемчә. Без беренче буларак психотиптер, шундый ниндер бик базовый әйберләрдә, бик төптәге әйберләрдә бер-беребез белән уртак тел табырга тиеш минемчә. Аннан соң инде килә башка аермалар, Шул ук мәсәлән анда милләт темасы 500 ел элек бит инде юк андый әйбер. 200 ел элек тә юк. Чөнки империя вакытында милләтләрнең кешеләр үзен милләткә ничектер нитми, алар әйтә мәсәлән, мин анда әгерҗедән, мин мөселман. Вот шулай, анда мин теге ниләрне карасаң, переписларны анда күп ниләр салым системасына бәйле. Налоговый сословие. Мәсәлән, анда припущенный башкирец дигән кешеләр байтак безнең якларда, мәсәлән, Азнакай якларында анда минзәләдер, нидер. Ләкин ул бит аның башкорт булганын билгеләми, ул налог түләү, салым түләү. Менә ул кешене ничектер ниндидер категориягә кертергә кирәк. Аны әгәр ул каяндыр килеп, монда урнашырга тели икән, һәм анда ул җиргә
не булган, ул җир кемгә? Башкортларга, мәсәлән, башкорт дигән сословиегә алар аңа ия, һәм алар аңа рөхсәт бирә икән, аңа припущенный башкирис дип язалар. То есть бу башкорт җиренә урнашырга рөхсәт бирелгән. Һәм менә ул милләт темасы бәлки 100-200 елдан соң да югалачак. Ләкин тел мәсьәләсе ул башка әйбер. Ул менә как раз ассемблерга ниндидер төп прошивкага бәйле әйбер. Һәм безнең мәсәлән анда татар, казах, каракалпак, төрк, гагаuz бөтенсе аерылып киткән, ләкин алар төптә барбер бер җирдән, әйме? Ул ниндидер бер ни булган, бер логика, бер мантык булган. Әгәр тагын да төпкәрәк китсәң инде, бәлки алар бөтенесе бер тулайым бер чыганактандыр. Аның фарсисы да, белмим, Австралиядагысы да бөтенесе барбер бер төпкә ничектер төшә һәм минем алай теге бөтен дөньяны татарлаштырып, татар телендә сөйләштереп, хакимият минем андый бер кашанда ни булмады. Ләкин кызыктыра алсам, балаларга, алар күпмедер дәрәҗәдә өйрәнсә, шат булачакмын инде, анысы бар. Һәм мәсәлән мина бик күп кешеләр язалар шул суверенитетның һәм татар мәҗбүри булуын нәтиҗәләр. Башка милләт кешеләр кем татарча сөйләшәләр, беләләр һәм тыңлыйлар. Бәлки шул подкастның тыңлаучылары арасында шундый кешеләр бар. Һәм ул бик кызык. Ул мәсьәлә әзрәк башкачарак әйбер. Чөнки әйтәм бит, кешеләр шартларга ияләшә, әйме? Менә ул ниндидер республика булсын ул анда, ниндидер җирдә ул тел рәсми буларак өйрәнелергә тиеш. Я син Марста яшисең, һәм синең бернинди коммуникация, контакта юк башка мәдәниятләр белән, әйме? Яисә син ул телне сакларга тиеш институциональ буларак. Гаилә бер сүз дә юк. Мин теге үрнәк, безнең гаилә үрнәк гаилә дип әйтәм. Ләкин мин бик күп беләм татар гаиләләрендә татарча сөйләшмәгәннәр. Безнең теге татар, урыс дип, урыс мәдәниятендә үскән инде хатын, ләкин аның теге әнисе Украин якларыннан, аларның бик ничектер дип әйтим, теге интеллигенциядан, киң карашлы гаиләдән ниткән ул. Һәм аларның ул тел мәсьәләсендә менә минем бабай, әйме, тесть. Ул математик һәм Казан дәүләт университетында ВМКның деканы да булган иде, анасы мехматның директоры булды. Менә ул татар телле математика группаларын ясаган кеше. Мәктәптә математика татарча өйрәнелергә тиеш һәм бу кешеләрне педагогически гына түгел, безнең чын математиклар да татарча белергә тиеш һәм дигән шундый группалар ачкан кеше. Менә андый кешеләр белән бик җайлы яшәргә. Шул Коноплев, мәсәлән, Коноплев дигән ректор бар иде. Аның вакытында иде бугай ул. Татар университеты дигән проект бар иде. Казан дәүләт университеты ишендә. Һәм аңа ярдәм итеп, аны чыгарсалар аерым, әйме, менә безнең хакимият ул вакыттагы. Ул бик зур проект була алыр иде. Менә 90-ларда ясалмаган эш бик күп. Менә минем чынлап әйткәндә, минем претензиялар җитәрлек Минтимир Шариповичка да, анда Рөстәм абыйга да. Мәсәлән, бер әйбер, менә мин анда бөтен җирдә сөйлим инде. Менә тел буенча мин төрле телләр өйрәндем, төрле мәктәпләр күрдем һәм чынлап әйткәндә татар теле укыту системасы алар арасында иң әйбәт түгел. Менә Кадрия апа бар иде, университетта минем хатынны өйрәткән. Вот ул система әйбәт һәм ул система иртәрәк булса, менә гади техник әйбер ясарга мөмкинләр иде. Татар теле өйрәнү үзәге. Синең анда Татнефтең бар, Таифың бар, акча да хрена, вот чынлап әйткәндә. Син ул татар өйрәнү үзәгендә постоянно көн сайын курслар уздырасың. Татар теле укытучылар өчен. Син ул укытучыларны аласың да төрле анда Каталония, Уэльс, Канада, менә төрле кичкенә телләрне үстерә торган һәм шунда уңышларга җиткән җәмгыятьләргә алып барып күрсәтеп, ул тел методикаларын өйрәтәсең. Даже Уэльска да түгел. Менә апкилаларынан да Парижга, Альянс Франциядагы укыту методикасы просто космос безнекенә караганда. Ул бит авыр әйбер түгел. Аны син ярты елда өйрәнә аласың. Менә шулай бөтен татар телле укытучыларны шушы система аша уздырып, аларга, мәсәлән, зур надбавка бирсәң, әйме? Менә шул ук дәүләттән түгел.
шул ук Татнефттан, нәйме шәхси компаниялардан анда, шул ук тарифлардан надбавка бирсәң, һәм татар теле укытучы булу абруен күтәреп, аңа конкурс булса, мәсәлән, татар теле укытучысы булыр өчен кеше сугышыр иде андый нигә, һәм иң әйбәтләрен генә сайлап шушы үзәк эшләсә, минемчә безнең хәзерге вакытта татарча белүчеләрнең саны күбрәк булыр иде, һәм бу запас әкенрәк бетер иде. Ул бит нигә карый, менә шул теге әйтәм бит, теге зур ниндер масса күләм кешеләрнең саны бетә бара. Әгәр син тел системасын әйбәт ясасаң, ул мондый булыр иде, һәм 20 елда әле менә алдагы минемчә 15-20 елда бәлки 10, әгәр позитив прогноз. 15 ел дип уйлыйм, инде бернинди әйбәт дә булмашак Рәсәйдә, һәм татар теленең бетү процесслары тиз булачак. Тагын да тизрәк булачак. Шуның өчен менә ул запасны ясамаулары минемчә зур хата булды. Аларга менә минем претензия шундый. Күрәрбез. Кадрия апана подкастка чакырырга телим, чөнки минем беренче шундый стимул һәм ресурс татар телен өйрәнергә бу ана теле проект булды. Һәм бу Кадрия апаның проект. Минемчә ул бик әйбәт. Менә ана теле әйбәт проект ансы, менә мин теге ни түгел, әйбәт әйбергә әйбәт тиргә тырышам, начар әйбергә начар, теге үз фикер белән һәрвакыт. Ана теле файдалы әйбәт проект, һәм ул күп кешегә ярдәм итте, ансы сүздә юк, ләкин мәктәптәге система белән epic failure. Әйдә тамамлыйбыз, югайсы без татар теле түрендә, телләр түрендә туктаусыз сөйләшәбез. Зур рәхмәт сине килүең өчен. Мин Илшатның эшләренә сылтамалар, комментарийларга салам. Сез карыйсыз һәм рәхмәт сине Илшат. Фикерегез языгыз. Сиңа рәхмәт, Марсель. Кызык проект, уңышлар телим. Исән сау.